Илеш авылында туып үскән. Бүгенге көндә дә туган авылында матур гаилә корып тормыш иткән кадерле кешебез. Ханов Шәүкәт Әнсәф улының 6 май көнне 45 яшьлек юбилее. Кадерле җан кисәгем, әтиебез, сине чын күңелебездән гомер бәйрәмең белән тәбрик итәбез. 45 яшь әле күп түгел. Тормышның кадерен белеп, үзең корган гаилә учагында рәхәтләнеп, сөенеп, гөрләтеп яшәр чак кына. Бүгенге көндә без бик бәхетле, тигез, бер-беребезне күз карашыбыздан аңлап яшибез. Аллага шөкер, 3 балабызга яхшы тәрбия бирергә тырышабыз. Олы кызыбыз югары уку йортын бетереп эшләп йөри. Улыбыз КФУның 1 курсында белем ала. Бәләки кызыбыз 4 класста укый. Икебезнең дә әти-әниләребез исән сау. Аларның җылысын тоеп, бер-беребезгә терәк булып яшибез. Кадерлебез, сиңа теләкләрнең изгесен җиткерәсе килә. Сәламәтлектән бер үк аермасын Ходай. Тигез булып, балаларыбызны аякка бастырып, кулдан килгәнчә ярдәм итеп, аларның шатлыкларын гына тоеп, чын кеше булып үсүләрен күреп, бәхетле, озын гомер яшәсәк иде. Эшендә зур уңышлар, туганнар, күршеләр белән аралашып, тату булып яшәргә язсын. Кадерле әтиебез, рәхмәт сиңа барысы өчендә. Сәламәт, бәхетле бул. Әни белән тигез булып, озак итеп безне сөендереп, безнең өчен куанып, горурланып яшәргә язсын иде. Юлдаш булып гомер юлларыма, син тотынгач минем кулларыма. Сибелеп кояш чыкты күкләремә, минем барлык яшәр елларыма. Син ул минем ышанычлы ярым, терәгем һәм якын сердәшем, өмет тулы якты киләчәгем, шатлыклардан тамган күз яшем. Озак яшә, сау сәламәт булып, мәхәббәтең белән җылытып. Кайгы хәсрәт мәңге юл тапмасын безнең тату бердәм ояга. Пар канатлы булып тигез яшик, бәхет шатлык татып дөньяда. Авырлыклар инде артта калды. Җиңеп бардык һәрбер киртәне. Бәхет шатлык һәм куаныч белән каршылык без һәрбер иртәне. Киләчәктә сиңа күркәм тормыш. Санама син үткән көннәрне. Мөмкин булса җыеп бирер идем дөньядагы барлык гөлләрне. Иң изге теләкләр белән сине изелеп яратучы һәм хөрмәт итүче тормыш иптәшең Гүлнар, балаларың Алсу, Рәмис, Чулпан. Хөрмәтле Шәүкәт Әнсәф улы, 45 яшьлек бәйрәмегез уңайыннан бүген сез иң кадерле кешеләрегездән бик тә лаеклы, җылы, назлы сүзләр ишеттегез. Инде киләчәк көннәрегездә дә сезгә балалар бәхетендә тигез, парлы булып, тормыш бүләк иткән һәрбер якты көннәрне бергә шатлык, сөенеч хисләре белән генә каршылап, тыныч, имин гомер итәргә насыйп булсын. Җырыбыз сезнең күркәм бәйрәм түренә юллана.
яхшы